Бірне қадар тәнәфістен соң дәвам итәрбіз, бізден айрылмағыз. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Быел Кауи Нәҗми һәм Сәрвәр Әдхәмовның тууына 120 ел. Татар әдәбияты тарихында яқты из калдырган әлеге язучылар гаиләсенә багышлап, ел әйләнәсе төрле чаралар үткәрелде. Хәбәрчебез Өмершидә Җиһан шуларны барлап, Кауи һәм Сәрвәрнең якыннары иҗат юлын өйрәнүчеләр белән аралашты. Олар икесе дә бер гасыр икенчесенә аяк баскан елларда дөньяга килә. Шуңа да туганда ук язмышлары зур тарихи вакыйгалар белән бәйле булып, кайберләренең үзәгендә кайнап яшәргә туры килә. Кауи Нәҗми гомере буе язучылык хезмәтен иҗтимагый, сәяси һәм дәүләт эшләре белән бергә бәйләп барган әдип. Казандагы Татар-Башкорт хәрби мәктәбендә сәяси фәннәр укыта. Соңрак комиссар була, 1927 елда Казанда чыга торган Кызыл Армеец газетасында редактор вазифасын башкара. Язучылар берлеген оештыруда катнаша, хәтта рәисе дә була. Сәрвәр Әдхәмова иҗатында әдәби тәрҗемә эше зур урын алып тора. Татар әдәбиятына, иҗтимагый тормышына керткән өлешләрен бәяләп, исемнәрен мәңгеләштерү максатыннан быел Казанның Зур Кызыл урамындагы 57-нче бой йортында Кауи Нәҗми һәм Сәрвәр Әдхәмоваларга багышлап истәлек тактасы ачылды. Чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Шыр узса да хәтер исән әле. Татар әдипләре, язучылар, шагыйрьләр, укытучылар Кауи Нәҗми, Сәрвәр Әдхәмованың исемнәрен әледән-әле әдәби кичәләр аша искә төшереп тора. Татарстан язучылар берлегендә аларга багышланган түгәрәк өстәл узды. Утырышта язучылар, Татарстан Фәннәр академиясе, Казан университеты галимнәре, Кауи Нәҗминең туганнары һәм иҗатын өйрәнүче әдипләр катнашты. Кауи Нәҗмине һәм аның җәмәгате Сәрвәр Әдхәмованы инде төрки дөньяда яхшы беләләр. Мәсәлән, Казакстан якларына Ешшери, казак-татар әдәбияты Мөхтар Агуйтовларны өйрәнгән кеше. Һәм шушында инде һәр вакытта монда күп урында Кауи Нәҗмигә, Сәрвәр Әдхәмовага менә килеп төртелә. Һәм инде казак язучылары, казак галимнәре моны телгә алалар. Аның ничек итеп теге Мөхтар Агуйтовның Абай әсәрләрен татар теленә тәрҗемә итүе һәм монда бит хәзер нинең Кауи Нәҗминең роле зур. 1938 ел бәхетле язучылар гаиләсенең киләчәккә өметләрен багаулый. Кауи Нәҗми дә, хатынын да кулга алалар. Салих Сәйдәшне дә шаккаттырып мандолинада уйнаган, җырлаган Сәрвәр 10 елга Сибиргә урман кисәргә җибәрелә. Уллары Тансык та балалар приютына озатыла. Бу вакыттагы кичерешләрен без соңрак табылган хатлар аша гына беләбез. Күптән түгел Татар китабы йортында нәкъ шул хатлардан, истәлекләрдән оештырылган аларның сүнмәс уты дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Биредә Кауи Нәҗми һәм Сәрвәр Әдхәмованың китапханәсе дә саклана. Тантаналы ачылышта Кәрим Тинчурин театры артистлары, язучылар яшәгән чорга да алып кайтты. Резидә Сәләхова бер мәлгә салкын караңгы баракта лагерьда булган Сәрвәр Әдхәмовага әверелде. Иртәнге унда иреккә чыгасым иде. Әле хәзергәчә төгәл ачыкланып бетмәгән вакыйгалар, карарлар Кауине иреккә чыгара. Сәрвәрне дә кайтара, туганнарында яшәгән Тансык та яңадан әти-әнисе белән кавыша. Кауинең аклану сәбәбен еш кына башкалар өстеннән күрсәтмә бирү белән бәйләп, озак еллар иҗаты, гомумән исеме кара тамгалы булды. Язгы җилләр романына Сталин премиясе бирелүдә яхшыга юралмады. Галимә Миләүшә Хәбетдинова фикеренчә 1990 елларда репрессия чоры буенча нәтиҗәләр әдәбият тарихында ашыгып ясалган. Филология фәннәре докторы Галим Хатип Минигулов та шул фикердә. Ул чорда аларына ихласы бирелгән кешеләр, аларны чор ясылгына куеп, аларның гамәлләрен аңлатырга кирәк. Алар инанган кешеләр, 200 кешеләр түгел, мунафиклар түгел. Менә шушы ягына аларны фидакар дип саныйм. Һәм аларның менә шушыннан яшь кенә вакытта алар тормышның үзәгендә кайныйлар. Һәм менә инде 20-21 яшендә Кауи Нәҗми комиссар, хәрби училищеда гарнизоннан Казанда. Аннан соң зур эшләрдә һәм менә 34 елда Сыр язучылар берлегенең шундай оештыру съезды була. Шушында бит хәзер безнең башка язучыларыбыз бар. Татар әдәбияты хакында төп докладны, зур докладны съезд мөнбәреннән Кауи Нәҗми ясый.
Hem ondan şimdi onun başka eserleri, şiiriyet ülkesinde, proza ülkesinde, ondan şimdi dramaturgiya, publisistika hemmesinde özünün izin kaldırgan. Кауи Нәжми 3 тапқыр Татарстан Юғары Советына депутат итеп сайлана, партияның өлкә комитеты әгъзасы була. 1951 елдан алып 57 елларга кадәр тынычлык яклаучыларның Татарстан Республика комитетын җитәкли. Татар әдәбиятын үстерүгә өлеш керткән хезмәтләре өчен әдип хезмәт Кызыл байрагы ордены белән бүләкләнә. Быел Кауи Нәҗминең 120 еллыгы республикабызда зурлап, лулап, билгеләп үтелә бу хәтта ки дәүләт белән дәрәҗәдә. Менә бүген дә ягына бик матур түгәрәк өстәл, фәнни, әдәби җәмәгатьчелек катнашында түгәрәк өстәл булды. Быелгы елны мөмкин итәргә Кауи Нәҗминең татар әдәбиятына, татар мәдәниятенә, татар халкына яңадан кайтуы. Үзенең чын асылында яңадан кайтуы. Зур язучы, зур шәхес, зур оештыручы, зур җәмәгать эшчесе буларак яңадан кайтуы. Дәүәтинә язучы гына түгел, шәхес буларак өйрәнергә кирәк ди Гүзәл Нәҗметдинова. Язучы гына түгел ул бит, шагыйрь гына түгел. Ул бик яхшы кеше булды. Кешегә бик күп хезмәт күрсәтте, аннан соң бик ярдәм бирде. Кыен вакытларда да, сугыш вакыттан да, аннан соң менә репрессия турында. Ул беренче булды Муса Җәлил турында. Без беләбез Муса Җәлилнең муабит дәфтәрләрен китап биргәннәр язучылар союзына, анда Тиверманс һәм башкалар, һәм алар аннары литературный газета басылып чыга. Менә шуннан соң инде Муса Җәлилнең герой шагыйрь буларак триумфаль төстә халыкка кайтуын беләбез. Ә бит бу ике факт арасында торган бер факт булган. Муса Җәлилнең муабит дәфтәрләрен татарчадан русчага теге подстрочный тәрҗемә итүче кеше иң беренче ул Кауи Нәҗми. Һәм Кауи Нәҗми аны тәрҗемә итеп Константин Симоновка литературный газетасының баш редакторы итеп бирә. Һәм шуның ярдәме белән аны газета бастырып чыгаруга ирешә. Монда инде Кауи Нәҗминең теге дөнья Россия күләм, Совет күләм дәрәҗәдә абруе дәрәҗәсе зур роль уйный. Нәҗметдиновлар нәселе көчле дип искәрткән иде Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев. Белүебезчә, Кауи үзеннән кече туганнарын да тәрбияли. Энесе атаклы шахматчы Рәшит Нәҗметдинов. Улы тансык та күренекле галим. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.